Сәлам дусларым, сезнең белән Шаян Пластилин. Димәк, сезне яңадан шәп мастер-класс һәм яңа гадәти булмаган дус көтә. Без бүген кемнәвәләрбез икән соң? Мин бу турда һич шиксез сөйләячәкмен. Ләкин моңа кадәр түбәндәге төсле пластилиннарны әзерлә. Бик күп итеп яшел пластилин, сары, ак, куе зәңгәр, кызыл һәм кара төсләр. Эш урынына пластик кискеч һәм агач таякчык та куярга онытма. Эшкә керешик. Дусларым, ничек уйлыйсыз? Кеше барлыкка килгәнче планетабызда ни булган? Җирдә динозаврлар яшәгән һәм алар хакимлек иткән чор 160 миллион елга сузылган. Вау! Без бүген нәкъ менә шушындый планетаның элеккеге хуҗасын динозаврны әвәләр бездә инде. Һәм бүгенге мастер-классыбызны яшел пластилиннан башларбыз. Яшел шарчыктан берничә кисәк бүлеп алабыз. Алар соңрак кирәк булачак, шуңа ерак калып куйма. Калган материал минем кулымда гадәти булмаган формадагы озынча кисәккә үрелә. Ни өчен гадәти булмаганмы? Чөнки без бу кисәкнең уртасын калынрак итәбез. Ул динозавр гәүдәсенең үзәге булачак. Детальнең бер очы койрыкка әйләнәчәк. Ул бераз юқарак. Икенче очы бераз калынрак булачак. Бу өлеш муен булыр. Ә без аңа героебызның башын беркетәчәкбез. Килеп чыктымы? Афәрин. Ә хәзер детальне кагаз битенә беркетәбез. Койрык уң якта, ә муен сул якта булсын. Динозаврыбыз башын туры тотсын өчен муенны бераз бугарга кирәк булачак. Муен белән гәүдә тоташкан урынны бераз бурмалырак итәбез. Койрык төррәк күренсен өчен аны ике җирдән бурып җибәр. Ура! Килеп чыкты. Яшел героебызны эзләүне дәвам итәбез. Сүз уңаеннан безнең эшләнмәбез хәзер бераз кошны хәтерләтә. Һәм бу очраклы түгел. Чөнки кошлар һәм динозаврлар якын туганнар. Яшел пластилиннан кечкенәрәк кисәкләр бүлеп алабыз, аннан башта шарчык әвәлибез, аннары аны озынча кисәк итәбез һәм икегә бүләбез. Без хәзер ни әвәләчәгебезне беләсеңме инде? Әйе, динозаврның аякларын. Формасы белән ул өчпочмак яки пирамиданы хәтерләтергә тиеш. Шуңа башы тар, нигезе киң булган кыска озынча кисәк әвәлибез. Аякны динозаврга беркетәбез, икенче детальне дә шул ук схема буенча ясыйбыз. Афәрин, ә син динозавр сүзе ничек тәрҗемә ителгәнен беләсеңме? Борынгы латин телендә бу сүз коточкыч кәлтә дигәнне аңлата. Ләкин безнең динозаврыбыз бер дә коточарлык түгел. Ул күбрәк өчпочмак һәм шәкшәк белән чәй эчәргә ярата. Моның белән килешәсеңме? Мин дә. Инде безнең аякларыбыз белән эш тамам. Хәзер инде героебызга тырнаклар гына ясыйсы калды. Ничек матур килеп чыгамы, дусларым? Алдан ясаган аякларыбыз өстенә тагын ике аякны беркеттек. Дусларым, күз алдына китерәсезме? Хәзерге вакытта яшәүче крокодиллар архозаврлар тукымыннан. Алар үз чиратында динозавр төрүдә түгел, аларның әти бабалары. Димәк, крокодилларның борынгы бабалары җирдә динозаврларга кадәр барлыкка килгән булган. 1 минутка да туктамыйбыз. Мин инде яшел пластилиннан бер кисәк бүлеп алдым. Ул динозавр аякларыннан зуррак булырга тиеш. Аңардан башта шарчык әвәлибез, аннары аны бармак белән тамчы формасына кертәбез. Тик очы ярым түгәрәк булсын. Бу героебызның башы. Ул зуррак булырга тиеш. Гәрчә динозаврның мие зурлыгы буенча Әчтерхан чикләвеннән зуррак булмаса да, аның карау кайберәүләрнең бик ире тешләре булган. Мәсәлән, тиранозаврныкы 15 сантиметрга җиткән. Мин алар белән очрашырга теләмәс идем. Ул арада баш муен өстенә менеп кунаклады. Шуннан инде ике кичкенә яшел кисәк алабыз, алардан шарчык әвәлибез, аннары бармак белән борын тишекләре өчен урын әзерлибез һәм шарчыкларны шунда беркетәбез. Бармак белән әлеге детальләргә баскалап алабыз һәм безнең кырыйлары беленеп торган түгәрәкләр барлыкка киләчәк. Хәзер инде эшкә таякчыкны җәлеп итәбез. Динозаврыбыз сулыш ала алсын өчен аның белән киң тишекләр ясыйбыз. Безнең сыныбызның тешләре кая урнашыр икән? Әйдәгез аңа авыз ясыйк. Яшел пластилиннан кечкенә өчпочмак әвәлибез, аны башның аскы өлешенә беркетәбез. Ә хәзер эшләнмәбезнең иң серле детальләренә чират җитте.
Калган яшел пластилиннан 2 тигез шарчык алабыз. Һәр кайсында бармак белән чокыр яса һәм кырыйларын тигезлә. Бу яссы шарчыкны кая беркетербез икән? Динозаврның нәкъ башына. Ничек уйлыйсың, бу кулаклармы? Әлбәттә юк. Бу яшел героебызның күзләре. Ә хәзер әфсен-төфсен ярдәмгә пластик кискеч килсен. Ул безгә динозаврыбызга тәнкәләр ясарга булышыр. Кискеч белән героебыз тәнендә аркылыга һәм булга сызыклар сызып чыгыгыз. Күз, койрык һәм аяклар турында да онытмагыз. Аннары ак пластилин алабыз. Аны икелешкә бүләбез, аңардан тигез шарчык алабыз, соңра аларны яшел түгәрәкләр эченә ябыштырабыз. Ә хәзер сары пластилин алабыз. Аны исә 3 өлешкә бүләбез. Мин шуларның берсен алып, аңардан тигез яклы 3 пешмәк алам. Сак кына һәр ягын тигезләп чыгам һәм аны динозаврның аркасына беркетәм. Бу динозаврга душманнардан сакланырга һәм безнең эшләнмәбезне бизләргә ярдәм итәчәк. Пластина була бу. Минем барлыгы 3 тигез пластина килеп чыгачак. Матур, әйеме? Әвәләүне дәвам итәбез. Күз алдыгызга китерәсеңме? Динозавр яшәгән чорда планетабыз тизрәк әйләнгән һәм тәүлектә 24 түгел, 22 сәгать кенә булган. Димәк, хәзер безнең чанада шуарга һәм яраткан уеннар уйнарга вакытыбыз күбрәк дигән сүз. Ура! Пластиналар әзер. Хәзер аларга пластик кискеч белән сызыклар гына сызасы калды. Инде күз караларын әвәләргә дә вакыт булыр. Сез, дусларым, җитешәсезме? Өчтә таяк чыгалабыз да күз караларына чокырлар ясыйбыз. Кара пластилинны 2гә бүләбез һәм алардан шарчыклар әвәлибез. Менә шулай булды. Аларны инде чокырга беркетсәк тә була. Динозаврыбыз тагын да сөйкемлерәк булсын өчен аңа зәңгәр кашлар ясыйк. Зәңгәр пластилинны 2гә бүләбез. Алардан узынча кисәкләр әвәлибез һәм ак шарчыклар өстенә ябыштырабыз. Әфәрин! Авызы бар, тел юкмыни? Ничек уйлыйсыз, дусларым? Хәзер ясыйбыз без аны. Кызыл пластилинны алып, аңардан кыска һәм калын узынча кисәк әвәлибез. Аны авызга беркетәбез һәм кискеч белән сызыклар ясыйбыз. Менә шулай булды. Сәлам, динозавр. Ерак үткәннән килгән дустым. Ә безне киләчәктә яңа пластилин маҗаралар көтә. Дусларым, арамыйча калмагыз. Сау булыгыз.